Мәгариф учреждениеләрендә һәр даим гаилә һәм мәктәп арасындагы элемтәне камилләштерүнең яңа алымнарын эзлиләр. Балаларны матур гаиләләр үрнәгендә тәрбияләү максатында районда яңа проект эшли башлады. Бүгенге беренче адымнар бу бик дөрес юнәлеш булган икән дигән фикердә калырга безгә мөмкинчелек бирә. Чыннан да проект уңышлы. Аның беренче этабы гаиләләр белән очрашу, әти-әниләр белән очрашу булса, завтрак с директором дип атыйбыз инде без аны. Менә икенчесе завтрак с профессионалом. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенең чыгарылыш сыйныф укучылары иртәнге ашка район башлыгы Альберт Хуҗинны чакырды. Укучылар җитәкчегә гаиләдәге үзара мөнәсәбәтләр, беренче хисләр, яраткан шөгыль турында сораулар бирделәр. Очрашу чын мәгънәсендә ихлас сөйләшүгә әверелде. Табын артында гармон көйләре дә яңгырады. Мен бүгенге очрашу бик шады. Мин Альбертовичны бик күп якларын ачтым үзем өчен. Ул чыннан да лидер һәм үзенең білген әйберләрен ул балаларга да җиткерә ала. Мне очень понравилась эта встреча. Я получила очень много положительных и ярких эмоций. Я хочу, чтобы такие встречи проводились больше, потому что ты получаешь огромный опыт, который в будущем тебе обязательно понадобится. Ты слышишь мысли таких достаточно успешных людей, и эти мысли помогут тебе в будущем. Мен бүген Альбертовичны бик яхшы гаилә башлыгы икәнен ачтым. Ул минем соравыма җавап бирде. Җавап вообще шады. Аш өстәле артында формаль булмаган очрашулар вакытында кешеләр эчке халәтләрен ачып, уй кичерешләре белән иркенләп уртаклашырга сәләтле. Тукайлылар мәктәп, укучы һәм ата-ана арасында ышанычка корылган мөнәсәбәтләрне киләү өчен әлеге алымны уңышлы дип тапты. Проекттан нәрсә көтәбез? Әлбәттә инде беренче чиратта гаиләләр белән мәктәпнең якынаюын. Чөнки мәктәп ул гаилә, әти-әни, бала, укытучылардан торган зур бер гаилә. Шуңа инде гаилә елында бу хезмәттәшлек ныгайыр, бер-беребезне аңлап, балаларыбызны тәрбияләүдән индидер яңа алымнар көтәбез шушы проекттан. Гаилә ул җәмгыятебезнең нигезе. Гаиләнең тотрыклы булуы җәмгыятебезне көчле итә. Гаилә кыйммәтләре мәктәп белән бергә сеңдерелгәндә генә ул ныклы була ала. Шуңа күрә әлеге проект үз нәтиҗәләрен бирер дип ышанасы килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.